Хәзрәт, bir сорау борчый мине күптән. Сетевой маркетинг, шелтәрле бизнес. Бүгенге көндә бик киң җәелгән күренеш. Кайберәүләр әле аны хәләллектә дә ничектер мактыйлар. Безнең диндә сетевой бизнеска караш нинди һәм аның хәләл төре була аламы? Әлбәттә, хәләл кануннарга, шартларга туры килсә, ул вакытта ярый. Әмма дә ләкин күп очракта ни өчен кеше шушы шелтәрле бизнеска керә? Беренче сәбәп буларак кешеләр эшләмичә кәсеп табырга дип. Ул мәсьәләдә безнең шәригатыбыз бераз тискәрәк карый, чөнки эшләмичә кеше кәсеп тапса, ул вакытта беренчедән малларның бәрәкәте бетә. Пәйгамбәрбез әйтә, иң хәләл һәм бәрәкәтле мал ул үзеңнең кулың белән, үзең тырышлык белән күрсәткән, тапкан малың. Һәм ул бәрәкәтле, ләззәтле һәм кадерле булыр синең өчен. Икенчедән, шелтәрле бизнес буенча, мәсәлән, кеше сатып алды икән, берәр бат, мәсәлән, яки берәр әйбер, кием, ул күп очракта аны кайтара алмый. Ул алды, әмма дә ләкин кайчан таба ул кешене, кая эзләп таба, кимчелекле булса, ул вакытта аны кайтарырга авыррак дип әйтәләр күбесенчә. Һәм өченче мәсьәлә, аны шушы өченче мәсьәлә буларак мине үземне дә борчый, чөнки кеше шушы шелтәрле бизнесны белән кәсеп тапса, ул күп очракта туганнарына, якыннарына, дусларына, күршеләренә, бөтен кешеләргә акчага караган кебек. Минем Габдуррахман бар. Анарда акча бардыр. Нәрсә булса да анарга сатыйм әле дип, дуслык, якынлык һәм кешенең кешелеклек сыйфатлары югала башлый. Монда күбрәк ничек булса да монардан акча суырырга, тартып алырга, моны савырга кирәк дип карый башлый һәм кешенең шушы арада булган мөнәсәбәт, хәтта туганлык элемтәләре бик күбесе арасында өзелә башлый. Чөнки кешегә мәнфәгатен генә үтәргә дип карый башласа, ул сизелә. Ул сизелә. Кирәк бар икән, син шултата ничек хәлләр дип. Кирәкми икән, синең акчаң юк икән, ул син белән сөйләшми дә, синең телефоныңда сыртып куя, хәтта чорный спискта кертергә мөмкин. Шуңа күрә монда арада кешеләрнең арасында булган араны Пәйгамбәрбез әйтә, әгәр дә озын һәм бәхетле гомерле булырга теләсәгез, туганлык элемтәне ныгытыгыз. Менә туганлык элемтәне дә кай вакыт шушы шелтәрле бизнес эздерергә дә мөмкин, эздерүгә карата бер сәбәп булырга мөмкин. Шуңа күрә без моны шикле дигән сорау астына куйга әлеге бизнесны. Әлбәттә, аның кайберләре төрләре мәсәлән хәләл рәвешле була. Әмма дә ләкин ул бизнес буларак түгел, ул кешегә тәкъдим итү буларак. Шуңа күрә, әгәр дә хәләл кануннарына туры килсә, ул вакытта әлбәттә ярый, әгәр дә туры килмәсә, аны хәләл кануннарга туры китерергә кирәк булыр ала бирсә. Бик зур рәхмәт сезгә.